песня «Митина узыма хоратам». Солистка, заслуженная артистка Республики Татарстан Гузель Маликова. А мы приглашаем вас танцевать. Давайте потанцуйте вместе, пожалуйста, на нашу площадку. Ну, смелее, смелее, выходят, смелее. Танцуйте, скоро закончится праздник. Күрмешә йөрисең мин син дип янам, сиңа булган мәхәббәтем сүрелми һаман. Көннәрендә сине уйлыйм төнендә, китмәс өчен кердеңмени минем күңелгә. Мин бит сине шундый яратам, янымда сине көндә үземә каратам. Мин бит сине шундый яратам, янымда сине көндә үземә каратам. Выходите, танцуйте! Приглашаем вас танцевать! Туайың атам, мин бит сине шундый яратам. Бергә булыйк инде түзме бит йөрәк, бергәмгә дә бирмәм сине тагын кирәк. Мин бит сине шундый яратам, янымда сине көндә үземә каратам. Мин бит сине шундый яратам, янымда сине көндә үземә каратам. Көтәсең инде син кемне көтәсең, тизләтәсең килмимени бәхет иртәсен. Сиңа карап бәхет эзлисең, эзләгәнең бәлки миндер, ә син күрмисең. Мин бит сине шундый яратам, янымда сине көндә үземә каратам. Мин бит сине шундый яратам, янымда сине көндә үземә каратам. Мин бит сине шундый яратам, янымда сине көндә үземә каратам. Мин бит сине шундый яратам, янымда сине көндә үземә каратам. Янымда сине көндә үземә каратам. Янымда сине көндә үземә каратам. Итак, это был народный ансамбль ветеранов «Дружба, дуслык». Мы продолжаем.